Ул үзен әдәби әсәрләр язучы, журналист дип таныштырды. Иҗат юлын каләм тибрәтүдән генә башлаган Гөлсинә бүген инде 14 китап авторы, Бәллүр каләм иясе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре дигән исемгә лаек булган Гөлсинә Галимуллина. Әдәби хәзинә тапшыруының бүгенге герое Сабада гомер итә. Безне аның белән очрашу көтә. Гөлсинә Наил кызы Галимуллина 1957 елның 27 ноябрендә Саба районының Эзмә авылында туа. Урта белемне үз авылларында ала. Казан дәүләт университетының журналистика факультетын тәмамлый. 1978-2012 елларда Саба таңнары газетасында авыл хуҗалыгы бүлегендә эшли. Китап укучыларына 10-дән артык китап авторы буларак билгеле. Татарстан журналистларының Бәллүр каләм бүләге иясе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Казан ханлыгының соңгы башкаласы булган урыннарда Эзмә Өтернәс авыллары урнашкан хәзер. Биредә 1553 елда Явыз Иван гаскәренә каршы торыр өчен ныгытылган шәһәрчек салынган була. Авылның үз тарихы булган кебек үк, анда яшәүче һәр кешенең дә үз тарихы бар. Гөлсинә Галимуллина да бу авылның үткәненә, бүгенгесенә, киләчәгенә үзеннән өлеш керткән шәхесләрнең берсе, чөнки бу аның туган ягы. Мин шушы йортта тудым, үстем. Бу минем яшәргә көч ала торган, илһам җыя торган, әти-әниемнең рухына дуга кыла торган изге урын. Без гаиләдә 5 бала үстек. Иң өлкәне мин. Безнең әти белә әни безгә хәер дуга калдырып киттеләр бу дөньядан. Безнең әти ул игенче механизатор булып эшләде. Өмерен шушы хезмәткә багышлады. Ул бик намуслы кеше иде. Тырыш кеше, булган кеше, үз сүзле кеше менә шундай. Әни безнең ул бик йомшак табигатьле кеше иде. Изге күңелле. Һәрбер кешегә менә изгелек өләшә торган кеше иде безнең әни. Изгелек, мәрхәмәтлелек кочагында үскән бала үзен генә түгел, кешеләрне дә хөрмәтләргә өйрәнә. Гөлсинә ханым әнисе Гөлфәрия үрнәгендә улын да тәрбия кыла. Улы Алим әнисен олылап, аның яшьлек сукмакларына яңа сулыш өрә. Ул Газизенә яшәргә көч, куәт, илһам биргән шишмәне төзекләндерә. Иҗат шишмәсе дип атала ул. Суның файдасы тимик алмагандыр, чөнки әлеге шишмә суларына үз итүчеләр арасында күп кенә танылган сәнгать әһелләренең дә исемнәре бар. Шишмә белән бергә авылда яши, илһам да агыла. Шу шишмәгә килгән сайын мин уйларым белән еракка китәм. Минем күз алдыма кичкенә Гөлсинә килә. Көнтә чиләк аскан. Йөгерә су ташаган, кер чәкән вакытлар. Берсендә Гөлфира апа килде, сиңа Захира Гомәрова сине газетка язгандай. Шунда сөйнүләрем инде минем. Һәм кем уйлаган, хәтта шул вакытта менә минем шушы шишмә минем язмышымны хәл итәр дип. Мин дөрестән журналист булып китәрмен дип. Күңелемдә уянган беренче тойгылар, үземнең киләчәгемне билгеләү шушы шишмәдән башланды. Захира апа, беп килде. Әлбәттә, Гөлсинә, кер сеңлем. Захира апа, бик яңа язмаларымды алып килгән идем. Укып чыга албассызбы? Үзегезнең киңәшләрегезне җиткерә албассызбы икән? Әлбәттә, Гөлсинә. Әле сиңа яңалыгым бар. Нинди яңалык? Кая китер әле язмаларыңны? Бу язмаларың элеккеләреннән дә яхшырак язылган. Ләкин менә бу өлешен, менә бу җөмлә белән алыштырып, матур итеп күчер дә миңа алып кил. Мин аны район гәҗитенә җибәрермен. Район гәҗитенә? Әйе, мин синең элеккеге язмаларыңны җибәргән идем инде. Киләсе сонда басылып чыгар дип көтеп калам. Беләсеңме, Гөлсинә? Мин сине киләчәктә журналист буларак күрәм. Әйе. Син иҗади бала, күңелең чиста. Шишмә суы кебек саф, фикерләрең үзенчәлекле, яңаша. Димәк, мин журналист була алам. Бу бик минем хыялым. Мин журналист. Мин булачак журналист.
Şişme. Ben kovasıyla yanıma kildim. Şişme diskacı bilse ısırımda hoşuma yüzüge. Kugelip elle gidip bir şarkısı var. Koyadı stolpada. Kugelipte bulgan uy fikirlerde bütün kişiye şitresip gide. Yeşil şitresi. Allah basalar. Bir yazarha yaratar. Birer kızıklı kuruluş kursam o da şimdi birbirine sırtlı. Oğlumuzdaki dağlı kişilerde halka da sırtlı. Jurnalist bu gitsek. Eğer şişme. Jurnalist Gülside dayı kızı işi karşına. Gülsine. Sinir, büyük. Bizde bir abla rayon gazetinde Zahira Gımarovna senin hafta yazgan yazması şıkkan. Zahira abla bilip turda yazgan mı? Derseler yazgan hatta. Şişme şistakta şıkkazlık isimlerine yazmada. Söz senin hafta vara. Şanlıklı haberinizi şirah verdi abla. Sağ ol. İyi bala. Şatlığından şidetlerini de anlatıp gitti. Шишмә Гөлсинә Галимуллина өчен иҗади башлангыч булса, мәктәп укучылары өчен язучы иҗаты ул, белем, тәрбия дәресе. Тимирҗан дөрес әйткән. Бу гаҗәеп матур урын. Швейцария үзе бер якта торсын. Тау битендә үзләре бәреп чыккан шишмәләрнең тавышын тыңлар өчен генә килерсең монда. Бер якта урманга илтә торган тау юлы, икенче ягында чәчәкле болын. Умарта кыртлары өчен үзе җәннәт бу. Каланы кеше төзи. Ә чишмәләрне, тауларны, елга һәм күлләрне табигать үзе бар иткән. Шуңа да Айбикәгә якыналар. Кеше кулы кагылмаган мөгъҗизалар күбрәк гаҗәпләндерә, күбрәк сокландыра. Нинди генә оста рәссам да бу гүзәллекне тудыра алмас иде. Саба районының Эзмә авылы мәктәбенең ишекләре якташлары, белем йортының дусты булган язучы өчен һәрчак ачык. Гөлсинә апалары бу җиргә ашкынып килә. Биредә аны дуслары, укучылары белән очрашулар көтә. Гөлсинә апа Галимуллина белән без бик тыгыз элемтәдә яшибез. Ул инде безнең мәктәбебезгә инде һәрвакыт ярдәм итеп килә. Ул инде аның оештырган проектлары безнең балаларыбызга илһамга рухландыра һәм инде аларга бер стимул булып тора. Безнең проект җиңүчеләренә үсентеләр, агач үсентеләре, һәм инде гомумән алар менә шушы безнең мәктәбебезне ямьләндерү, авылларын ямьләндерү өстендә бик нык көч куялар. Менә безнең мәктәбебезгә кергәндә утыртылган туй аллеясы, шулай инде мәктәпкә керүчеләрне сәламлый. Татар халкында бит инде, әгәр дә якты ис калдырырга теләсәң, агач утырт дигән әйтем бар. Менә Гөлсинә апабыз Галимуллинаның дагы инде менә шу утырткан агачлары алга таба да инде үзенең аның эшчәнлеген яктыртып, балаларга тәрбияви юнәлештә бик зур инде безнең этәргеч булыр дип ышанып калабыз. Чыннан да тәрбия максатыннан Гөлсинә Галимуллина мәктәптә бик зур эшләр алып бара. Ул яңа төрле алымнар аша укучыларны белемгә рухландыра. Мәсәлән, мәктәп белән берлектә алар үзенчәлекле проектлар булдырганнар. 2016 елда Европа татарлары очрашуга чакырды. Самолетта кайтам. Һәм минем колагымда үзеннән-үзе безнең легендар язучыбыз Туфа Минуллинның сүзе яңгырый. Мине чит илләрдә исемемне белеп тә, әгәр дә туган авылымда минем кем икәнемне дә белмәсәләр, мин беркем дә түгел. Минем мәктәбемдәге укучы исеме Гөлсинә апа дип минем исемем белән дәшеп китми икән. Мин дә беркем түгел бит. Иң белемле укучы. Уку елы дәвамында иң күп бишле алган укучыларга мин үземнең махсус премияларымны булдырдым. Һәм шушы 2016 елдан башлап, ел сайын 3 укучыга шу премиялар тапшырабыз. Менә бу елга премияга минем лаек булдылар. 9нчы Б сыйныф укучысы Шәйхетдинова Азалия бүләкләнә. Сезгә грамота Азалия сеңлем һәм агач алу өчен сертификат. Иң белемле укучы проекты исеме лаек була 5нчы сыйныф укучысы Арстанбеков Ильяс. Иң белемле укучы проекты исеме лаек булган 2нчы Б сыйныф укучысы Гали Әхмәтов Инсаф бүләкләнә.
2018 елдан башлап, Изме мәктәбендәге менә шундый дөнья күләм әдәби марафонда катнашкан укучыларга һәм мәктәп тормышында шундый актив булган егетләргә һәм кызларга, укучы кызларга милли җанлы татар кызы премиясе булдырдым. Милли җанлы татар кызы исеменә лаек булган Нәзирә Усманова бүләкләнә. Мин тормышта иң яраткан шөгылем дип әйтим әле. Ул кешеләрне шатландыру. Әдәби әсәрләрне күңел галәме аша үткәреп укучы Измә урта мәктәбенең татар теле һәм әдәбият укытучысы Мифтахова Вәсилә Хәмид кызы бүләкләнә. Татар китабына булган ихлас мәхәббәтегез һәм минем күңел галәме әдәби проектымда катнашканыгыз өчен тирән рәхмәтемне белдерәм. Гөлсинә апа әдәби сугыш белән яши. Республика күләмендә үткәрелгән әдәби марафонның әйдәманында булып тора әле ул. Гөлсинә апаның иҗаты күп кырлы, кызыклы, шуңа да аны укучыларыбыз үз итә. Азалия Мифтахова фәнни-гамәли конференциядә катнашып, Гөлсинә Галимуллина иҗатында хатын-кыз образы дигән эше белән югары күрсәткечләргә иреште. Язучы каләме кәгазь өстеннән йөгерә. Аның укучыларына әйтер сүзе бар. Шуңа күрә аның һәр язганы үтемле, йөрәккә якын. Кыры фикерләр белән генә түгел, ул аңа хис-тойгылар кушып та иҗат итә. Шуңа да ул һәр кемгә бик якын. Язмышка язылганнан узып булмый сеңлем. Безгә шушы авыр юлдан узарга кирәк булган, диде Галимә. Рамазан аена кергәч, әтинең гел әйтә торган сүзләрен кабатлыйм. Иң зур чистарыну Рамазан аенда сыналу. Бу айда калып кенә түгел, күкләрдә сәҗдә кыла дигәйде. Әнинең Рамазанда игелек кылуны күршеңнән башла. Уразаның кабул булуы мохтаҗларга ярдәм итүдә дип, миштән пешкән ипине алгач, зур телем итеп кисеп, күршедәге ишле балалы бикә апаларга кертер иде. Исеңдәме? Дип сорагач, Рәхимә апасының кулыннан тотты. Әти әнинең киңәшләрен, изгелек үрнәге булган гамәлләрен еллар агымында оныттыра алмый апам. Иң зур игелек, яшереп кылган игелек дигән сүзе белән нәрсә әйтергә теләгәнен үзем әни булгач аңладым. Гомерләре генә бигрәк кыска булды. Ул китапка мәхәббәт уята белә. Ул кешеләрне белемгә чакыра. Үзе артыннан күпләрне ярдә. Измә улы укытучылары һәм халкы йыгылып китеп китап укый, чөнки алар үзләре үк китап битләрендә яши, язучының геройлары булып гәүдәләнәләр. Укытучылар табадан төшкән яңа әсәрләр көтеп яшәсәләр, укучылар тырышып уку ягында беркемнең дә бүләксез каласы килми бит. Менә шулай авылга кайткан саен ул мәктәпкә кагылып уза. Үзе бүләк иткән агачларга сыкланып, хозурланып, тыныч күңел белән юлга кузгала. Агачлар биеккә таба үрмәли, туфракны, туган җирне үз иткәннәр, тамырлары тирәндә. Димәк, тормыш дәвам итә, киләчәккә өмет бар дигән сүз. Туган авылының таныш йортларын күргәч, егетнең икенче сулышы ачылды диярсең. Адымнарын кызулатып, контор урамы буенча авыл ягына җилдерде. Аның йөрәге ашкына, сәбәбе дә аңлашыла. Әтисенә биргән сүзен үтәде. Дипломны бик яхшы билгесенә яклап чыкты. Камилнең шатлыгы эченә сыймады. Шундый рәхәт уйларга бирелеп кайтты ул туган йортына. Өйдә Рәшидә әбисенең, әти-әнисенең, энесе Шамилнең аны ничек шатланып каршы аласын күзаллап, кызу-кызу кайтты. Контор урамында асфальт булгангадыр, үзәк урамга ул бик тиз төшеп җитте. Авыл тагын да матурайган, яшәреп киткәндәй тоелды. Әле кайчан гына шушы урам тузанында уйнап йөргән малай югары белемле, белгеч булып кайтып килә. Камилне ишек алдында Берман исемле этләре каршы алды. Үй ишеген ачып, "Әби, мин кайттым" диде. Җавап бирүче булмагач, кире ишек алдына чыкты. Әтисенең чалгы тигәне ишетелде. Бу тавышны башка бер чүкеш тавышы белән дә бутап булмый. Әтисе бу эшне үзенә күрә бер көй уйнаган кебек тия иде. Камил авылда печән җыюның иң кызган чоры икәнен һәм урамда ни өчен бер кеше дә очрамавын исенә төшереп, көлемсерәп куйды. Әтисе Камилне күргәч, иңеннән кычып алды.
Булдырдыңмы, улым, диде. Улы қолындағы қызыл диплом әтисе қолына күшті. Камил шул мезгілдә ата кешенең баласы уңышы өчен ничек куанганын күрде. Әтисенең йөзенә алсу кызыллык йөгерде. Горурлык хисе ташып чыкты. Рәхмәт, улым. Рәхмәт, шатландырдың, дип улын кабат кочагына алып, аркасыннан сыйды. Әниеңнәр булында печән җыялар, хәзер кайтып җитерләр, диде. Өйдә тәмле хуш ис таралган. Студент өчен сагынылган итле бәлеш исе иде бу. Камил эшләрен алыштырып, бит кулларын югалаганчы печәнчеләр дә кайтып җитте. Камилне күргәч, әбисе, әнисе, энесе өчесе бер юлы кочаклап алдылар. Я, ничек булды дигән сорауны өчесе бергә хор белән әйткәндәй чыкты. Камилнең бишле билгеләре тизелгән дипломын кулдан кулга йөрттеләр. Өйдә шатлык тантана итте. Гаилә өчен уртак бәхет иде бу мизгелләр. Өстәл уртасына мичтән бәлеш алып куелды. Самавыр кайнап чыкты. Әтисе яңа айырган умарта балы алып керде. Тирләп, пешеп, гөрләшеп, чәй эчтеләр. Заманында үзе дә журналистика факультетын тәмамлаган, иҗат казанында кайнаган журналист Гөлсинә Галимуллина өчен студент халкы бик якын. Ул алар белән бергә яши, алар кебек фикерле, алардан калышмаска тырыша. Мәктәп укучыларына укырга этәргеч биргән кебек студентларны да канатландырып тора. Журналистика факультетында укучы сәләтле, өметле студентларга премия булдырган. Аны ел сайын 3 студентка тапшыра. Бу Саба аграр көллияте бакчасы. Үсентеләр әле яшь, нәкъ менә биредә укучы студентлар кебек әле бөреләнеп кенә килгән чаклары. Тыңгысыз йөрәкле, кыю журналист һәм язу эшенә мөкиббән киткән Гөлсинә Галимуллина аграр көллият студентларын да үзе кебек хыялый булырга чакыра. Алар өчен дә кызыклы проект уйлап тапкан. Иң яхшы бизнес-план төзегән студент шулай ук аның бүләгенә ия булачак. Мин үзем күп еллар җитәкче булып эшләгән кеше, юбат хуҗалыгында җитәкче булып эшләдем. Һәм без Гөлсинә апа белән инде ул вакытта танышкан идек. Ул эшләйдер ул вакытта район газетасында корреспондент булып эшләде, авыл хуҗалыгы бүлеге мөдирен җитәкләде. Һәм без аның белән менә яңадан 18нче елда үзебезнең көллияттә шарашара туры килде. Гөлсинә апаның Алисе монда туды. Аны күргән сайын без ул кешене искә төшереп торабыз. Алай гына түгел, әле без Гөлсинә апа белән бик матур иттер бер әсәр иҗат иттек. Ул әсәрдә кызыклы килеп чыкты. Ул аны язарга 2 ел алдан әзерләнеп йөргән. Безнең тормышыбызны исенә кереп, аңлап, озак эшләде ул аның белән. Һәрбер бала белән сөйләшеп, һәрбер укытучы белән сөйләшеп, шундый матур китабы туды. Һәм менә Гөлсинә апа килеп керсә, безнең көллият өчен һәрвакыт шатлык инде. Гөлсинә Галимуллинаның белем алырга теләге булган һәрбер балага агач бүләк итүе юкка түгел. Ул гомеренең бихисап өлешен журналист буларак авыл хуҗалыгы өлкәсенә багышлаган. Саба таңнары газетасында эшләгән. Шуңа да аңа җир, табигать, туган як кешеләре якын. Тормышта очраклы очрашулар сирәк була. Әгәр дә кешенең рухи дөньясы буш булып, күп акчага, зур байлыкка омтылып яши икән, ул үзен бер кайчан да бәхетле хис итми. Гомумән ул үзен нәрсә өчен яшәгәнен дә аңламый. Хезмәт елларында ондыйларны күп очраттым. Байлык кыллары кызганыч кешеләр алар. Иң бәхетле кешеләр милләттәшләр арасында сәйдәш моңларын тыңлап. Тукай, Токташ, Роберт Миннуллин, Рәзил Валиев шигырьләрен укып, хозурланып яшәгән кешеләр. Районнарда яшәп иҗат итүче кешеләр, алар безнең әдәби мирасыбызны боятучы, әдәби хәзинәбезне боятучы кешеләр. Гөлсинә Галимуллина да нәкъ шундый инҗи бөртекләрнең берсе. Ул үзебезнең районыбызда яшәп, журналистика өлкәсендә кайнаган кеше. Районыбыздагы һәрбер кешене, һәрбер гаиләне белеп, алардагы иң матур сыйфатларны ул бүгенге көндә бөтен дөньяга танылган әдәби китаплары аша танытты. Бу китапларда безнең күбесе райондашларыбыз, без аларның һәрберсен таныйбыз, яратабыз, китапларын яратып укыйбыз. Иң кадерлесе, элек без китапның төп геройлары, прототиплары белән бик сирәк очраша идек. Гөлсинә апа без китап яратучыларга нәкъ менә шушы матурлыкны бүләк итте. Без бүген шул геройларның һәрберсе белән очрашып, алар белән күрешеп, матур итеп сорауларыбызны биреп, аларның үзләрен күрү бәхетенә ирештек. Шул ягы белән дә Гөлсинә апа безгә бик кадерле. Әлбәттә, китапханәчеләр өчен Гөлсинә Галимуллина кебек журналист һәм әдәби әсәрләр язучы якташлары булу бик куанычлы хәл. Алар бергәләшеп кичәләр оештыралар, бергәләшеп очрашуларга әзерләнәләр. Татарстан буенча иң күп китап укучылар да Сабалылар.
Саба халкының мәгърифәтле, белемле булулары өчен күп көч куялар. Ана теленең гомерле, дәвамлы булуына чын йөрәктән ышанып яшиләр. Татарча сөйләшәсе килә, тик сүзләрне бер-берсенә бәйләп әйтеп бетереп булмый. Сез ничек матур итеп сөйләшәсез? Авылда яшәгән вакытларым искә төште. 8 яшымда идем, гаиләбез белән Ташкентка күченеп килгәндә. Аннан монда күчендек. Менә шулай дөнья буйлап күченеп йөри-йөри, телебез дә онытылды. Яхшы яза торган татар авторларының китапларын укып дөрес сөйләшергә өйрәнергә мөмкин. Үзем дә сүз байлыгымны арттыру өчен әдәби әсәрләр укыйм. Сез дә татарча китаплар укыгыз, онытылган сүзләрегез бик тиз искә төшәр. Фламанд телен нулдән башлап өйрәндек бит әле, ирләребез белән сөйләшергә кирәк булгач. Җиһаниянең сүзен барысы да хуплап алды. Йөзеннән якты нур сирпелеп торган Розалия ханым тыныч кына әйтеп: "Милләттәшләрем, һәр кешедә кояш бар. Күңелеңне яктыртырга ирек кенә бирергә кирәк. Ана телен өйрәнү өчен көчле ният белән үз-үзеңә әмер бирү җитә. Мин дә туган авылымнан 20 яшымда чыгып киткән кеше, 70 яшемә кадәр Кавказда яшәдем. Үз телемне онытмас өчен көн сайын җырлыйм, китап укыйм. Кайберләрен 10 тапкыр укыганмындыр. Җиһания сеңлем, сез Казаннан дидегез ич. Безгә татарча әдәби китаплар алып килегез әле. Безгә яхшы тәкъдимнәр кирәк хәзер. Беренчесе китап булды. Татарларның уртак әнисе сез булырсыз, Розалия апа. Безгә бер гаилә булып яшәр өчен сезнең кебек зур тормыш тәҗрибәсе туплаган өлкән буын кешеләре бик кирәк. Кавказда яшәгәндә татар җәмгыяте төзүдә үзем башлап йөргән идем. Бу өлкәдә тәҗрибә бар. Тормыш үзе өйрәтә ул. Кемне кайда куясын, эшне кайдан башларга кирәклеген. Розалиянең бу фикере Җиһаниянең күңеленә якты дулкын кебек тәэсир итте. Минем әсәрләремдә реаль тормыш тасвирлана. Минем геройларым кемнәр дип сорасагыз, алар менә мин эшли алмаган батырлыкны эшли алган хатын-кызлар. Һәр заманның үз батыр хатын-кызлары була, үз каһарманнары була. Мин әдәбият дәрәҗәсенә югарылана күтәргән ханымнар, хатын-кызлар да алар җәмгыятьнең бүгенге 21 гасырның чын геройлары. Бәхетсез кешеләр түгел, үз бәхетләрен үзләре табып, үз бәхетләрен үстәргә сәләтле хатын-кызлар. Гөлсинә Галимуллина 14 китап авторы. Биредән нинди генә язмышлы татар хатыны юк. Җиләкле тау серендә Маяк колхозы рәисе булып эшләгән Дания Дәүлиева, Кайнар диңгез юлы әсәрендә 3 хатын-кызның иман белән узган гомер юлы. Карлы Миләш тәмендә Казанда хәрби училищега Ливиядән укырга килгән гарәп егетенә кияүгә чыккан татар кызы язмышы. Айкүлгә сыенганда ирен югалтканнан соң яшьлеген 2 баласын тәрбияләүгә багышлаган хатын-кыз язмышы сурәтләнә. Гомумән, кайсы гына әсәрне алып карасак та, һәрберсендә көчле татар хатын-кызы образы гәүдәләндерелә. Гөлсинә Галимуллина үз геройларыннан калышмаска тырыша. Алар алдында сынатмый. Ул тынгысыз, артта калган кешеләрне көтеп торганым юк, гомерем кыска ди. Китап белән акылын тәрбияли, матурлыкны ярата. Ул үз дөньясында бәхетле. Шуңа да аның янәшәсендә һәр чак көчле ханымнар. Шундыйлар арасында кызы Айгел һәм килене Эльвира да бар. Бер дулкында йөзгәндә генә яшәргә, иҗат итәргә, аралашырга, яратырга була. Гөлсинә Галимуллина кешеләрне үзенә карата белә. Алар белән уртак тел табуы авыр түгел аңа, чөнки ул күп кенә өлкәләрдән хәбәрдар. Ә инде иң яраткан кешеләре ул оныклар. Мәш килеп Сабада яшәп ята ул бүген. Кызы Айгел гаиләсе белән Әлмәттә гомер кичерсә, улы Алим Сабада. Ничек көчле димисең инде бу ханымны? Кеше язмышына битараф була белмәү, ул үзе дә зур батырлык түгелме соң? Күңел түрендәге иң кадерле сүзем рәхмәт сиңа, китап. Галәмне изгелек тота. Дөньяда бер генә начар кеше дә юк. Һәр кеше үзенчә әйбәт. Тик һәр әйбәтнең үз әйбәте булганын гына аңларга кирәк ди Гөлсинә Галимуллина. Китап укыган кеше начар күңелле була алмый, китаптан аерылмый.